Исәнсез, хөрмәтле тамашачылар, эфирда атна яңалыклары тапшуы сезнең белән Рәмилә Хәмидуллина. Татарстанда 2020 ел нәтиҗәләре буенча производствода имгәнүләр гомум Россия нәтиҗәләреннән 30%-ка кимрәк. Бу хакта Татарстанның хезмәт, халыкны эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау министры Илмира Зарипова Татарстан Республикасы хөкүмәте йортында узган брифингта сөйләде. 2020 елда 408 кеше хезмәт урынында зыян күргән. 2019 ел белән чагыштырганда ул 16%-ка кимрәк. Министр сүзләренчә, бәхетсезлек һәм үлем очраклары турында эш бирүчеләр белән җентекләп сөйләшергә, анализ ясарга кирәк. Ул республиканың һәр районында хезмәтне саклау буенча координация советының булуын ассызыклады. Эш урынында имгәнү һәм бәхетсезлек очракларының 3/1 өлеше биеклектән егылу белән бәйле. Авыл хуҗалыгы һәм транспорт тармагында эш урынында зыян күрү очраклары 80%-ка кимегән. Бу система рәвештә даими эш нәтиҗәсе, диде министр. Бөгелмәдә азык-төлек бүләк итә торган беренче ашамлык боксы эшли башлады. Аның аша мохтаҗларга азык-төлек җыелмалары белән ярдәм итеп була. Боксны Восток-Т сәүдә үзәге бинасында урнаштырдылар. Аның эшен ризык бүләк ит проекты аша тормышка ашыралар. Тулырак безнең махсус хәбәрчебез дәвам итәр. Тиз ясаганнар һәм тиз урнаштырдылар. Азык-төлек бүләк итә торган ашамлык боксы безнең шәһәрдә Елена Сиражиева ярдәмендә барлыкка килде. Ул ризык бүләк ит проектының кураторы булып тора. Бу моңарчы тиңе булмаган хәйречелекнең яңа формасы. Занимаюсь благотворительностью уже несколько лет. Мы собирали средства и канцтовары для нуждающихся, и продукты собирали, и одежду. Хәйрия эше белән берничә ел шөгыльләнәм. Авыр хәлле гаиләләр өчен канцеляр товарлары, кием салым җыйдык. Эшне зурайтып җибәрәсе дә килде. Һәм мин ризык бүләк ит проекты белән шөгыльләнүчеләргә мөрәҗәгать иттем. Алар нәрсәләр кирәклеген аңлаттылар. Бокс кую урынын сайларга да өйрәттеләр. Менә шулай килеп чыкты инде. Что нужно договориться с магазином, что нужно найти площадь и изготовить бокс. Ну так вот все и получилось. Мне просто заинтересовало очень. Боксның тулыланганлыгына карап, җыелган продуктлар алынып барылачак. Бу көнгә бер тапкыр эшләнелә. Сортировкалау үзәгендә алар гаиләләргә бүленәчәк. Һәр җыелманың авырлыгы 8-10 килограмм тәшкил итә. Ул үз эшенә бозылмый торган, озак сроклы саклануы булган азык-төлекне кертә. Бу макароннар, ярмалар, тәмтемнар, консервалар. Битараф булмаган кешеләр азык-төлекне сатып алып, әлеге бокска сала ала. Бу изге эшне Дима Оглы башлап җибәрде. Мин шул рәвешле яхшылык эшләдем. Ризык бүләк ит проекты карамагындагылар арасында пенсионерлар, инвалидлар, күп балалы гаиләләр, инвалид балалары булган гаиләләр, ялгыз әти-әниләр дә бар. Хороших людей очень много, их больше, чем нехороших. И я думаю, что Шәһәрдә яхшы кешеләр күп, аларның күбесе ачык күңелле, ярдәм итәргә булышырга әзерләр. Безнең боксның эшләвен социаль челтәрләрдә һәм биредә күреп, алар да безгә кушылыр дип уйлыйм. Барысы да килеп чыгарга тиеш. помочь, поэтому я думаю, что все классно будет и все получится у нас. Элегрәк мондый бокслар Казанда, Түбән Камада, Ярчаулыда һәм Әлмәттә урнаштырылган иде. Татарстан Республикасында барлыгы шундый 9 бокс эшли. Бөгелмәнеке 10-нчысы булды. Әлмәт журналистларының үзләренең күкрәк билгесе барлыкка килде. Ул Татарстан Республикасының атказанган төзүчесе, нефть һәм газ сәнәгате атказанган хезмәткәре, Россия Федерациясе энергетика министрлыгының мактаулы энергетиги Виктор Городний инициативасы һәм иганәчелек ярдәм белән булдырылды. Беренче значоклар журналистика ветераннарына, каләм остазларына тапшырылды. Бүгенге көндә Татарстан Республикасы журналистлар берлегенең Әлмәт бүлеге 88 белгечне берләштерә. Алар арасында тармак ветераннары, редакторлар, корреспондентлар, тәрҗемәчеләр, верстка ясаучылар, операторлар һәм масса күләм мәгълүмат чаралары фотографлары керә. Безнең бүлек республикада саны буенча иң зурысы һәм активлык буенча алдынгы дип санала. 2021 елның 1 июленнән Россиядә COVID-19 белән авыручылар өчен диспансерлаштыруның тирән программасы эшли башлады. Программа 2 ел ярымга исәпләнгән. Коронавирус инфекциясыннан соң йөрәк, кан тамырлары, сулыш системасы эшчәнлегендә үзгәрешләр булырга мөмкин дия белгечләр. Коронавирус инфекциясы белән авырган кешеләрдәге үзгәрешләрне вакытында ачыклау өчен диспансерлаштыруны узарга кирәк.
Исегезгә төшерәбез, гомуми диспансерлаштыру, җирле поликлиникада мәҗбүри медицина иминияте полисы буенча түләүсез үткәрелә торган анализлар һәм тикшерүләрнең билгеле бер җыелмасы. COVID-19 белән авыручылар өчен диспансерлаштыру аерым чара түгел, ә гомуми диспансерлаштыруның киңәйтелгән программасы булып санала. Сәламәттән дә сәламәт акыл диләр. Азнакай районында спортны яраталар. Татнефть компаниясе ярдәм белән төзелгән бассейн мәйданында уздырылган спорт чарасы моның ачык дәлиле. Бу хакта тулырак алдагы сюжетыбызда. Азнакай районы спортны үстерү һәм аның нәтиҗәлелеген арттыру буенча республикада иң алдынгы районнарның берсе булып санала. Моны даими рәвештә уздырылган ярышларда, турнирларда яулаган казанышлары, җиңүләре дә күрсәтә. Соңгы елларда спорт үсешенә игътибар тагын да артты. Татнефть гамәви җәмгыяте ярдәме белән төзелгән бассейнны азнакайлылар гына түгел, тирә-яктагы район халкы да бик яратты. Биредә бик теләп волейбол, футбол уеннары уйныйлар, төрле ярышлар үткәрәләр. Шушы көннәрдә монда пляж футболы турниры узды. Турнирда 5 команда, спорт идарәсе, хакимият, күрше Башкортстанның Туймазы районы, яшь эшмәкәрләр һәм Азнакайның футбол буенча җыелма командалары катнашты. Уеннар бик кызу төстә баруын җанатарлар да бик теләп күзәттеләр. Нәтиҗәдә беренче урынны Азнакайның хакимият командасы, икенче урынны спорт идарәсе, өченчене хакимият командасы яулады. Спортның сәламәтлек нигезе булуы моның ачык дәлиле. Әлмәтнең Ак Бүре көрәш федерациясе рәисе урынбасары Шәрифуллин Марсель Сафиулла улы бу атнада үзенең юбилеен билгеләп үтә. Әлеге уңайдан Әлмәтнең көрәшчеләре, тренерлары һәм әлеге спорт төренә якын булган кешеләр Марсель Сафиулловичны туган көне белән тәбрик итәләр һәм аның көрәш үсешенә керткән зур өлеше, ярдәме өчен зур рәхмәтләрен белдерәләр. Бүгенге көндә безнең Әлмәт шәһәрендә Татнефть компаниясе һәм иганәчеләр ярдәме белән милли көрәшне үстерүгә зур көч куела. Көннән-көн көрәш белән шөгыльләнүчеләр саны арта бара һәм көрәшчеләр, спортсменнар, тренерлар өчен яңа мөмкинлекләр, уңайлы шартлар булдырыла. Шуның белән тапшырубыз ахырына якынлашты. Һәр яңа көн сезгә яхшы яңалыкларны алып килүен теләп, мин Рәмилә Хәмидуллина һәм монтажер Ленар Корбанов сезнең белән сау булашабыз.